Hey, selam dostum. Bu min Kış babay. Yıl boyu min seni күзәтеп тұрдым. Уңышларыңа сөендім. Быел син тағы да үсіп, ақылланып кеткенсің. Қаян білем дейсіңме? Минем тылсымлы күзгім бар. Ул миңа жер yüzіндегі һәр малай қызның нәрсе эшләгәнен күрсәтеп тора. Менә син, мәсәлән, хәзер Салават күпренең яңа ел санын кулыңа алдың һәм аны карарга җыенасың. Дустым, мин синең өчен кызыклы биремнәр әзерләдем һәм аларны Салават күпре журналына язып куйдым. Серле QR-кодларга яшердем. Син аларны тап та биремнәрне үтә. Һәр биремне үтәгәч, журналдагы чыршыга бер наклейка ябыштыр. Яңа елга Салават күпре белән бергә әзерлән. Бәйрәм белән сезне, дуслар, яңа ел белән.